Эсенмісіз эфирда яңалықлар шығарылышы студияда Роз Хабибулина олғатаба қой бір темалар турында. Оқушыларға бушлай тоқлану, бірінші балағада ана капиталы һәм башқалар. Владимир Путин федераль жиынға еллық мөрәҗәгать белән чыкты. Республикадағы продукцияның йортысы диярлек шәхси хуҗалыкларда җитештерелә. Быел авыл хуҗалыгына игътибарны артыру бурычы тора. Чаллыда кискен респиратор инфекция белән авыручылар саны артты. Авыруны ничек кисәтергә? Ана капиталы программасы 2026 елга кадәр озайтыла. Аның белән беренче балалары туган гаиләләрдә куллана алачак. Бу хакта Россия президенты Владимир Путин федераль җыенга еллык юлламасында хәбәр итте. Ил башлыгы шулай ук ана капиталының күләмен 150 мең сумга артырырга тәкъдим итте. Бу өстәмә акчага икенче балалары туган гаиләләр хокуклы булачак. Мондый гаиләләр өчен ана капиталының гомуми күләме 616 мең сумга җитәчәк һәм киләчәктә ел саен индексацияләнәчәк. Маңарчаны икенче һәм аннан соңгы балалары туган яки уллыкка алган гаиләләр генә алды. Минем гаиләдә 2 балам бар, алар әле бәләкәй. Мин икенче баламны материнский капитал алдым. 18 елны ул минем әле һаман ята. Мин аларны балаларымның укуларына калдырдым. Хөкүмәтебез начарлыкка алып бармас. Яш гаиләләр өчен кирәкле әйберләр. Без материнский капиталны түләдек на погашение ипотеканы түләдек и калганына вот хәзер садикка 2 балага мин садикка түлим. Моннан тыш Владимир Путин 3 яшьтән 7 яшькә кадәрге балалар өчен ай сайын түләүләрне күздә тотарга тәкъдим итте. Түләүләр аз керемле, бер кешенең кереме 1 яшәү минимумыннан артмаган гаиләләр өчен каралачак. Мондай түләү алу өчен гаиләгә гариза язарга һәм рәсми керемне күрсәтергә кирәк булачак. Әлеге эш демография милли проектын тормышка ашыру кысаларында алып барылачак. Федераль җыенга еллык юлламасында Россия президенты мәктәптә укучы балаларга зур игътибар берде. 2020 елның 1 сентябреннән мәктәптә башлангыч сыйныфларны кайнар ризык белән бушлай тәэмин итәчәкләр. Мәктәпләре техник яктан хәзер әзер булган төбәкләрдә бушлай кайнар ризыклар 2023 елның 1 сентябреннән үк соңга калмыйча Россия Федерациясының барлык субъектларындагы кече яшьтәге укучылар бушлай сыйфатлы кайнар ризык белән тәэмин ителергә тиеш. Үзгәрешләр укытучыларга да кагылачак. Яңа уку елыннан педагогларның сыйныф җитәкчелеге өчен өстәмә түләү барлыкка киләчәк. Считаю необходимым уже с 1 сентября ввести специальную доплату классным руководителям в размере не менее 5000 рублей за счет средств федерального бюджета. Но, само собой разумеется, я хочу обратить на это внимание. Все действующие региональные выплаты за классное руководство должны быть сохранены, уважаемые коллеги. Обращаю на это ваше внимание. И обязательно посмотрю, что происходит на практике в жизни. Әзә бистәсендәге ташландык бина тормыш өчен куркыныч. Безнең кайнар элемтәгә шундый хәбәр килде. Административ бина уку йорты янәшәсендә урнашкан. Без үзебезнең сюжетларда бу проблеманы күтәргән булды. Әмма уңай якка үзгәреш юк, урында Эльвина Андрова булып кайтты. Бина күптәннән буш, биредә янгын эзләре күренә, тәрәзәләре, ишекләре юк, бинага керергә теләүчеләр күрәсең аз түгел. У чүп-чар белән тулган стеналары язылып беткән. Монда йыртылган кием һәм аяк киеме арасында җимерек пыяла һәм спиртлы эчемлек шешәләре ята. Бинаның подвалында йокы урыны һәм өстәл урнаштырылган. Ризык калдыклары ята. Янәшәдә урнашкан уку йорты студентларына төркемнәр белән яки уратып узынрак юлдан йөрергә туры килә. Раньше было даже со стеклами, а теперь их даже нет. Там иной раз я даже сам замечал, что скопление непонятного контингента был. Рассказывают, что тоже видели людей, что сидят, собираются. Некоторые говорят, что шумят. Мы с группой ходим вместе, и пока что прям таких особых случаев мы не видим. Но бывают такие некоторые люди, которые, несмотря на то, что здесь обучаются студенты, они показывают прям непристойные действия. Без ярдәм сорап Татарстан Республикасының Гомум Россия халык фронтына мөрәҗәгать иттек. Активистларга ташландык объектның адресын һәм фотосурәтләрен җибәрдек. Алар мөрәҗәгатькә тиз арада җавап бирде, безнең белән бергә урынга чыкты. Здесь мы будем проводить работу фото-видеосъемки для того, чтобы направить всю эту информацию в администрацию и чтобы они уже в дальнейшем приняли меры.
чтобы ограничить доступ вообще для людей и для детей в первую очередь, чтобы они здесь не могли находиться. Вообще это проходит все в рамках акции «Безопасность детства». В первую очередь это направлено на детей, так как дети постоянно предоставленные сами себе, гуляя по улице, могут забрести в том числе и вот на подобные объекты. Активистлар куркыныч объектларга игътибар җәлеп итәргә омтыла. Әйтик, безнең сюжетлар эфирга чыккач, 59-нчы комплекста ташландык җир асты паркингының тәрәзәләрен һәм ишекләрен гипсокартон һәм такталар белән яптылар. Шуннан соң биредә депутат инициативасы буенча тимер рәшәткәләр урнаштырылды. Хәзер ташландык объектка эләгү мөмкин түгел. Якын арада активистлар Зяб бистәсендәге бинага да керү мөмкинлеген вакытлыча ябачаклар. Шуннан соң бу проблеманы тулысынча хәл итәр өчен шәһәр башкарма комитетына мөрәҗәгать итәчәкләр. Эльвина Андрова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Озак көтөрүп яуган корда махсус техниканы күчейтелгән режимда эшләргә мәҗбүр итте. Эшчеләр шәһәрнең төп проспектларында калдырылган автомобильләр юлларны чистартырга камаучылы дип зарлана. Кайчакта аларны урап узып була, ә намуссыз машина йөртүчеләргә соңыннан кар көртләрендә калган машиналарын казырга туры килә. Шалы юхуди хезмәткәрләре машина йөртүчеләргә парковка кагыйдәләрен бузган өчен штрафтан кала тагын акча чыгарасы була ди. Машина йөртүчеләргә эвакуатор хезмәте өчен 2000 сум һәм машина штрафста янкыда торган өчен сәгатенә 61 сум түләргә туры киләчәк. Жители нашего города, убедительная просьба не парковать автомобили на основных проспектах, на основных дорогах нашего города, так как это создает дополнительные неудобства, сложности в очистке дорог, сужение проезжей части. Просим автомобили не парковать. Әгәр сезне бер проблема бер часа яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакцияның кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Татарстанда шәхси фермер хуҗалыкларга ярдәм итү буенча 3 программа кысаларында 238 фермер грант алды. Шуларның 9-ы Тукай районында. Шәхси хуҗалыкларга ярдәм итү авыл тормышын саклап калырга, авыл халкының гаилә бюджетларын артырырга ярдәм итә. Савым сыерларын саклауга субсидияләрдән тыш фермалар төзү программасы да тормышка ашырыла. 2015-2019 елларда республика бюджетыннан 360 миллион акча бүлеп бирелеп, 1865 мини-ферма төзелде. Алга таба да әлеге юнәлештә эш алып барылачак. Личные подворья 50% продукции производят. Они же не только продукцию, они же сами себя обеспечивают, излишки продают. Үзләрен туйдырган, аннан соң бит анда бит балалар эшли, туган-тумачасы эшли, эшкә өйрәнәләр. Шолуда кискен респиратор инфекция белән авыручылар саны кискен артты. Роспотребнадзор идарәсендә узган атнада республикада 13 меңгә якын очрак теркәлгән дип хәбәр иттеләр. 2 меңгә якыны безнең шәһәрдә. Авыруны кисәтергә гади профилактик чараларда булыша ди табиблар. Лилия Гатина теманы дәвам итә. Пациентлар соны артты ди хастаханә һәм поликлиника табиблары. Шәһәрдәшләр хәл булмауга, баш авыртуга, тумау төшүгә зарлана. Роспотребнадзор хезмәтенең Татарстан буенча идарәсе җитәкчесе Марина Потяшина Шаулда авыру эпидемия бусагасыннан артмаган ди. Профилактик чараларда моңа ярдәм итә. Не трогает грязными руками лицо, особенно губы, нос и глаза. Потому что, попав на слизистые, вирус получает возможность проникнуть в ваш организм и вызвать болезнь. Шалда грипп теркәлмәгән, узган елда вакциналаштыру рекорд куйган. Республика халкының 51% гриппка каршы прививка ясаткан. Авыручылар саны арткан очракта медицина учреждениялары пациентларны кабул итәргә әзер. Утверждены алгоритмы оказания медицинской помощи различным категориям населения и их маршрутизация. Второе. Для госпитализации больных гриппом и ОРВИ имеется 865 инфекционных круглосуточных коек в 2 инфекционных стационарах города Казани, Набережных Челнах и 427 койках в инфекционных отделениях многопрофильных больницах по всей Республике Татарстан. Белгечләр шәһәрдәшләргә кеше күпләп җыела торган урыннарда азрак булырга, медицина битлекләрен кулланырга, кулларны сабын белән юарга, биналарны ешрак җилләтергә киңәш итә. Лилия Гатина, яңалыклар. Буңга менәшләр, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Минеральная вода лечебно-оздоровительной местности Тарханская. Дар родного края. Тарханская.
Единственная лечебно-оздоровительная местность Республики Татарстан.